Алдагы кытлау хатыбыз Яңа Терешка авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Абушаева Февзия Сайдалимовна каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан кызы Галия, улы Фәнил гаиләләре белән, оныклары Настя һәм Элина, абысы Фуат, апалары Фәридә, Фәрдәнә, Райфә һәм барча туганнары да котлыйлар. Җир йөзендә әнидән дә кадерлерәк, ягымлырак, затлырак вә олырак зат булмас. Әниебез өчен без гомер буе газиз бала булып калабыз. Әниебез безне үзеннән артык күреп ярата. Ничек бар шулай кабул итә, кичерә, авыр чакта сыендыра, һәр чак ышана, көтә, сабыр итә. Сүзе дә бит шундый матур яңгырашлы ки, кабатлап әйтәсе килеп тора. Әнием, әнкәй, сине гомер бәйрәмең, туган көнең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Син безнең өчен өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Ачык йөзле, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле булып, бүгенге бәйрәмеңә җиттең. Шул ук вакытта көчле рухлы, кешелекле, ярдәмчел, мәрхәмәтле, киң күңелле булуың белән күпләргә үрнәк һәм рәхмәтләргә ия кеше син. Сиңа хәерле озын гомер, нык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Өебезнең яме булып, яшәүнең тәмен тоеп, балаларыңның, оныкларыңның игелекләрен, игътибарларын, ихтирамнарын күреп, муллыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Киләчәктә дә безнең бәхетебезгә куанып, матур гомер кичер. Син әнибезгә һәр вакытта кирәк. Сиңа барысы өчен дә зур рәхмәт. Без сине бик яратабыз, ихтирам итәбез. Алдагы тормышың алсы чәчәк кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туган йортыбызның кояшы син, күңелебезгә җылы бирәсең. Һәр бер көнең саулык белән үтсен, тормыш дәртең һич тә сүнмәсен. Яшәниебез йөзгә кадәр, шат елмаю белән гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле картаям диеп, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Яраткан сеңелебез, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Бары тик исәнлек, саулык телисе килә. Гомерләрең озын һәм бәхетле булсын, ә бәхетләрең синең гомерле булсын, кадерлебез. Февзиябез алтын кеше, аңа бездән бер теләк, гомер буе сау яшәсен, шул Тәңредән зур бүләк. Бар балалары урнашкан, әкренләп гомер итә, сизмисең дә Февзиябез шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә, кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек, язсын сиңа татырга ул барыга ди рәхәтлек. Хөрмәтле Февзия Сайдалимовна, бар теләкләр дә кабул булсын. Алда якыннарыгыз сайлаган матур җыр яңгырар, бәхетле булыгыз. Bilsәм иде әнкәй уйларың, кояш балкыган чак
сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сулы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Нәбүтсен кайгы хәсрәт син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәткәйсең рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Нәбүтсен кайгы хәсрәт син булганда яшәү